Исәнмесез, эфирда Жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Шикләрне сакламасаң 20 мең сум штраф. Чаллыда медицина учреждениялар янында алкоголь сатучылар бармы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Чаллыда күзләргә бушлай диагностика үтеп булачак. Офтальмология үзәге кайда ачыла? Шәһәр картиналар галереясында капиталь ремонт башланды. Бирдә нәрсәләр үзгәрәчәк? Римма Әхмәтова белеште. Алкоголь сатучылар биналарны дөрес сайламаган. Чаллыда кайбер объектлар һәм спиртлы эчемлекләр сатучы кибет арасы якын булган очракта эшмәкәрләрне җаваплылыкка тарталар. Шәһәрдә Шикләр башкарма комитетының 2013 елның 21 маенда басылган карары нигезендә билгеләнгән. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Быел алкоголь инспекциясы белгечләре стоматология клиникаларында руханәләр белән якында урнашкан 4 кибетне ачыклаган. Аларның кайберләре бары тик алкоголь гына саткан. В январе месяце выявились такие пивные точки, которые реализуют пивную продукцию в недопустимой близости с медицинскими организациями. Все нарушители будут привлечены к административной ответственности. В 36-м, в 39-м комплексе, в 37-м комплексе я знаю, что есть такие торговые объекты. Башкарма комитет карарында шикләр ачык билгеләнгән. Ара бер ишектән икенчесенә кадәр үлчәнә. Мисал өчен алкоголь белән балалар оешмалары белем бирү медицина учреждениялары янында сәүдә итәргә ярамый. Мәктәп һәм балалар бакчалары һәм спиртлы эчемлекләр сатылучы кибет арасы 25 метрдан ким булмаска тиеш. Медицина учреждениялары белән ара 30 метр тәшкил итә. 37-нче комплекста исә стоматология клиникасы кибет белән берүк йортта урнашкан. Сами как продавец относитесь? Магазин должен находиться рядом с медучреждением? Шәһәрдәшләрнең күбесе мондый күрешлекне хупламый. Яшь кыналарның зарлануы инспекторларга тикшерү оештырыр өчен нигез булып тора. Конечно, отрицательно. Неужели нельзя другие мероприятия построить здесь, чтобы для детей было, для взрослых? Очень плохо. Почему? Ну, нельзя продавать пиво, алкоголь там. Во-первых, это самое не по правилам. И должно быть расстояние специальные специализированные магазины, но не в домах жилых. Вот у нас по 35-му комплексу и по 36-му очень много. Вот убрали бы их хорошо. И детские бы площадочки, детские бы каким магазины бы сделали. Карарны үтәмәгән өчен эшмәкәрләргә 20 мең сумга кадәр штраф яный. Әгәр алар беренче булып кибет ачылганлыгын исбатласа, бу җәзадан котылырга мөмкин. Административ эшләр судта каралачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Казан-Чаллы трассасында булган хәлакәттә 2 шәһәрдәшебез вафат. Фаҗига кичә фура һәм җиңел машина бәрелеше нәтиҗәсендә килеп чыккан. Коткаручыларга һәлак булучыларның җәсәтләрен изелеп беткән машина эченнән кисеп алырга туры килгән. 3 кеше шундук җан биргән. Берсен хастаханәгә озатканнар, әмма аның да гомере бүген өзелгән. Вафат булучылар арасында 2 шәһәрдәшебез дә бар. Алар җиңел машинага юл уңаеннан гына утырган булган. Чаллыда яңа офтальмология үзәге ачыла, онда бушлай диагностика үтеп булачак. Үзәк Чаллы халкына һәм Кама төбәгендә яшәүчеләргә хезмәт күрсәтергә тиеш. Ул 3-нче поликлиника базасында булачак. Проект инде Татарстан сәламәтлек саклау министры һәм баш офтальмолог тарафыннан хупланган. Хәзер кабинетларны медицина җиһазлары белән тәэмин итү, кадрлар туплау хәл ителә. Бүгенге көндә безнең төбәктә яшәүчеләрнең яртысы төрле күз авыруларыннан интегә, ә 25%-га якыны операциягә мохтаҗ. Хәзерге вакытта күз авырулары бик күп. Күбесе Казанга һәм Чабаксарга барырга мәҗбүр. Үзәк ачкач мөмкинлекләр күбәя. Үзебездә диагноз кую, үзебездә дәвалау мөмкинлек булачак. Бигиш аэропортыннан Тунисқа билетлар сатыла. Яңа юнәлеш аэропорт расписаниясында узган елның августында барлыкка килде. Җәй азагында гына ачылса да, бу юнәлеш зур популярлык казанып өлгергән. Туристларны илнең йомшак климаты, комлы диңгез ярлары, дәвалау сихәтенә ия булган термаль чишмәләр һәм бай мәдәни программа җәлеп итә. Җәйге расписание буенча Монастырь шәһәренә рейслар 29 апрельдән 26 октябрьгә кадәр булачак. Картиналар галереясында капиталь ремонт башланды. Шәһәрнең иң беренче мәдәният учакларының берсен инде күптән яңартырга кирәк иде. Биредә ел сайын 100гә якын күргәзмә оештырыла. Галереяга танылган сәнгать кешеләре килә, алар безнең шәһәргә бәя бирәләр. Капиталь ремонт нәрсәләрне күздә тота икән, хәбәрчебез Римма Әхмәтова күреп кайтты.
Жылылык, су, электр шелтерләре бина үзе барысы да яңартылачак. Картиналар галереясын капиталь ремонтлауга 13 миллион ярым сум акча каралган. Эшне подвалдан башлап җибәрделәр. Ул 419 квадрат метр мәйданны били. Бердә картиналар һәм скульптуралар саклана, барысы 1 меңнән артык эш. Заллар галереяның йөзе булса, фондлар йөрәге кебек. Монда җылылык һәм дымлылык режимы төгәл үтәлергә тиеш. Безнең бу ишекләр артында нәкыш сәнгатьләре һәм рәсем сәнгатьләре саклана, шул үз урыннарында калып баралар. Ул безнең саклану фондлары 10 берәмлектә, һәм инде аларга тузан кермәсен дип шулай каплап куйдык. Фондларда агач стеллажлар урынына тимерләре куелачак. Һәрбер сәнгать төренә аерым саклау урыны ясалырга тиеш. Ике күргәзмә залы, фойе һәм гардеробта танымаслык булып үзгәрәчәк. Ремонт башлануга хезмәткәрләр дә, тамашачылар да шиксез шат. Халык бик куанып йөри безнең выставкаларын карарга. Конечно, алар бик риза булырлар, бик куанырлар. Ремонт яхшы ремонт булса бездә. Бу ремонтны без инде күптән көтәбез. Без күптән, мин 30 ел эшләү дәверендә мондый капиталь ремонтның булганы юк иде әле. Капиталь ремонтның төп эшләрен җәй көне тәмамларга телиләр. Ремонт вакытында картиналар галереясы ябылмыйча эшли. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Шәһәрдәшләргә динозаврлар белән очрашырга һәм әкияти балачак дөньясына чумарга тәкъдим итәләр. Омега сәүдә үзәгендә 2 күргәзмә ачылды. Экспонатлар балаларга гына түгел, олылар өчен дә кызыклы булачак. Тиранозаврны үз күзләрең белән күрергә мөмкин. Беренче тапкыр Чаллыда динозаврлар дөньясы исемле экспозиция уза. Күргәзмәдә 30 экспонат. Алар вакыт аралыгында югалырга мөмкинлек бирә. Глаза открывают, кричат. Даже страшно в какой-то момент. Все они с движением, звуком, моргают глазками, дышат, бьют лапами, показывают язык. Ими управляет умная электроника. Очень интересная выставка. Максимальные размеры динозавров достигают 6 метров. Күргәзмәдә экспонатлар белән танышудан тыш кызыклы мәгълүмат та белергә мөмкин. Попал огромный метеорит. Потом он приземлился к динозаврам. Начали погибать растения, за ними вслед динозавры. Нәни кунакларга исә кызыклы мультфильм геройлары исемле күргәзмәгә дә керергә тәкъдим итәләр. Алар Чебурашка, Смешарики, Маша һәм Аю, Миньоннар һәм башка әкият геройларын күрә алачак. Алар барысы да хәрәкәтләнә, җырлый. Үзеңне әкият дөньясында итеп хис итәсең. Уен зоналары да эшли. Күргәзмә иртәнге 10-нан кичке 8-гә кадәр эшли. 5 яшькә кадәрге балаларга керү ирекле. Бүгенге әмнәшләр алдагы ялларыгызны якыннарыгыз белән уздырыгыз табылыгыз. Только до 1 марта вы можете оформить свой дом без получения разрешения на ввод. Приглашаем вас в БТИ Республики Татарстан, которая представлена во всех районах республики. Заявки также принимаются на сайте bti.tatarstan.ru. Вот это поворот! В корпорации «Центры Селдом» вернем 50% от любой покупки. Смартфон за 2444 и половину вернем. Санаторий ШФЛСУ Ижминбуды приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ижмин.рф.